Бер үгез көне буе сабан сөреп, авылга кайтып килә кичкә табан. Үгезнең мөгезенә кунган чебенгә бер танышы очраган. Танышы шул вакытта моны күрде. Килә бу сабан сөргән үгез белән. Күземә күренмәдең көне буе. Кайдан кайтып киләсең син дигән. Теге чебен эреләнеп моңа карап, зурланып, тамак кырып бирде җавап. Көне буе сабан сөреп, арып кайтып киләм. Вакытсыз йөрмә әле бимазалап. Сөйләшсәң чебен төсле кеше белән. Мактаныр ул эшләмәгән эше белән. Көн күргән кешеләр күп бу дөньяда. Чебен кебек башкаларының көче белән. Булган ди бер чәчәк. Сабагында чайкалып утырган, утырган да әйтеп куйган бу. Җил мине төрле якка селкетә. Кояш кыздыра, ул кыздырганда күләгәгә дә кереп яшеренеп булмый. Туйдым бу сабакта утырудан дигән. Бүтән чәчкәләр аның белән бәхәсләшмәгәннәр. Аларга сабакта утыру да, җил искәндә чайкалу да, кояшка карап утыру да, кичке җиләс һавада таҗларын йомып, йокыга талу да бик рәхәт булган. Шул арада болынга бер кыз йөгереп килгән дә, әлеге чәчәкне өзеп алып, түшенә кадаган. Чәчәк куанычыннан нишләргә дә белмәгән. Күрдегезме? Мин хәзер барыгыздан да өстәрәк, биектәрәк. Мин кояшка да, җилгә дә якынрак. Хәзер мин аларның үзләренең кирәген бирәм дигән. Тик кыз йөгереп китүгә, түшкә кадалган чәчәк чүп үләннәр арасына төшеп калган. Җил очыртып алып китеп, кире болынга илтеп ташлаган. Озакламый кояш нурлары астында чәчәк сула, шиңә башлаган. Чәчәкнең күзләреннән яшьләр тамган. Сабагына кире кайтып утырыр иде дә шул, соң инде. Бүтән гөлләр аңардан көлгәннәр. Кояш һәм җил белән кем көрәшә соң диешкәннәр. Кояш белән җил булмаса, без беребез дә үсмәс идек. Җил безнең орлыкларны тирә-якка тарата. Кояш безнең таҗларыбызны кирәк чагында ачтыра, кирәк чагында йомдыра. Кояш та, җил дә бу тиле чәчәкне ачуланмаганнар. Җир аны үз кочагына алган. Җил яңгыр чыгарган. Яңгыр явып үткәч, берәү генә дә түгел, әллә ничаклы чәчәкләр үсеп чыкканнар. Әлеге чәчәкнең орлыкларыннан шытканнар алар.